Әңгәмәдәшем Атлас Гафиятов бүгенге көндә инде Татарстанның бөтен спорт буенча булган хәбәрләрне халкыбызга җиткерүче журналистыбыз, улуг шәхсебез, мәртәбәле кешебез, Казаныбызның, Татарстаныбызның спорт тирәсендә булган бөтен кешеләрнең улуг хезмәттәше һәм дусты. Кадерле, хөрмәтле Атлас әфәнде, бүген менә Мәскәү татарларның штабы Казанда бөтен Россиядән килгән кунакларны җыйды. Менә шушы хакта ничегрәк сезнең сүзләрегез бар? Шушындай әйберләр, мәҗлесләр. Җыелу ул әйбәт. Җыелу, чөнки күпмедер вакыттан соң җыелып, фикер алышып, бер-берен карап, теге алдан эшләнгән эшләргә бәя биреп, алга планнар төзүп бик әйбәт. Ләкин бер әйбер, менә минем күңелне тырный, теге үткән менә җыелышларда нәрсә эшләнмәде дигән сорауга күпчелек менә җыелышларда җавап бирелмәй. Күпмедер вакыт үтә. Менә бу концепцияләр дә әйбәт, милләт турында сөйләшү дә әйбәт. Ләкин менә бу концепция дигәннән 50нче елга кадәр, 60нчы елларга кадәр концепция дип сөйлиләр бит инде. Мин ул нигә бик шикләнеп карыйм. Мәсәлән үзем. Чөнки элек менә 5 еллык планнар бар иде. 5 ел әле ул теге алга карап эшләргә күпмедер теге максат куела, нителә ансы 50нче елга кадәр. Чөнки 50нче елга кадәр әйтик безнең бит 30 ел бар. Мин аңлыйм, стратегик аның шул 50нче елларга юнәлгән булсын. Ләкин менә бүген эшлисе эшне бүген эшләргә кирәк. Иртәгә калса ул соң була. Чүп калырга да мөмкин, соң булырга мөмкин. Кичәге эшне менә бүген эшләсәң, ул шулай ук соң була. Монда нәрсә? Менә тел турында да менә дөрес мәсьәлә күтәрелә бит. Бүтүнесе дөрес. Бүтүнесе дөрес. Ләкин бер әйбер тагын бер шей. Менә без теге Хуҗа Насретдин мәзәген беләсез бит инде. Менә ул вакытта я хуҗа булмый, я патша булмый, я ишәгүлә. Шуның кебек. Менә бүген нәрсә эшләп була, шуны эшләргә кирәк. Ләкин шуны эшләп, монда бер нинди теге велосипед уйлап табасы юк. Монда әйтик, просто куелган сорауга җавап, аннары һәрбер кеше менә үзенә куелган эшне эшләргә тиеш. Эшләми күбесе. Шуңа ул теге эленке салынкы, менә мәсәлән, берәр нәрсә нитсә бездә комиссия төзи башлыйлар. Аның мәсьәләге дә бар инде, шулай ук. Комиссия төзүдем, ул эш юк дигән сүз. Аны эшләргә тиеш, ул дәүләт күләмендә эшләргә тиеш, бу тел мәсьәләсе бигрәк тә. Аны инде менә аннан соң бер акыллы кешенең әйткән сүзе бар тагын. Мин инде теге философларга мөрәҗәгать итәм. Ул әйтә, менә ди вакыт-төяк эшләрне эшләп барганда ди, төп мәсьәләне хәл итәргә кирәк башта ди. Шул әгәр дә шул төп мәсьәләне хәл итмәсәң, теге вакыт-төяк эшләр эшләп барганда шул төп мәсьәләгә килеп төртеләсең ди. Монда да шул тел мәсьәләсе инде ул безнең. Мәгарифтән әлбәттә һәрбер кеше үзеннән башларга тиеш. Монда бит шулай ук әллә нәрсә уйлыйсы юк. Гаиләдә сөйләшергә кирәк. Татарча. Мәктәптә инде шул, мәктәп балалар бакчаларында, бөтенесе менә шуларның һәм башка җирләрдә. Монда бер нинди дә теге вузларга керү мәсьәләсе, быдыйлар. Әни без аны эшли алмыйбыз, что ли? Без аны эшли алабыз. Шуның өчен менә бу bütün әйтелгәннәрне, менә күпмедер вакыттан соң әйтик бер ел булмаса да 2 елга бер очраша менә бу милли җыелыш дип әйтик инде. Җыелсыннар, ләкин менә алда нәрсә эшләнгән, шуңа хисап бирергә кирәк. Башка җыелышларда кебек. Монда теге күрешергә мөмкин, без синең белән дә күрешергә мөмкин, көн сайын да күрешергә мөмкин, кочаклашып. Нәтиҗәсе булмаса, мондый күрешүләрнең берни файдасы булмаячак. Милләт өчен дә, үзебезнең өчен дә. Шуның өчен нәтиҗә дигән әйбер булырга тиеш. Беләсең, беренче чиратта. Икенче чиратта инде менә алга стратегияне мин шулай күз аллыйм. Менә монда нинди карарлар кабул ителер, мин әйтә алмыйм. Чөнки әле ул иртәгә дә дәвам итә бит. Мин уйлыйм, оптимист булырга кирәк бит инде. Безгә оптимист булырга кирәк. Ул алга таба һәр чак оптимист булырга кирәк. Аннан соң менә ничек дип әйтергә кирәк, мин матбугат өлкәсендә эшләүче кеше буларак, Татарстан яшьләренең баш мөхәррире буларак шуны әйтәм. Менә элек теге һаман элекке заманны сагынабыз без коммунистлар вакыт, ләкин ул вакытта бит бик күп әйберләр, әйбәт әйберләр бар иде.
Мына мен яшленишчида эшлей башладым. Яшленинчи ул хәзерге Сабан туенда. Ул вакытта 1 тиен торадыр, бер номеры. Аны ул Камчаткада да 1 тиен, Америкада да 1 тиен подписка буенча. Хәзер бит алай түгел. Языла алмыйлар, әйтик, шул Татарстан яшьләренә, яшленинчига, бүтән журналларга, газетларга. Менә шуларны бердәм без бит Россиядә яшибез. Шулай дип мактанабыз бит. Менә шуларны кайтарырга кирәк. Бер тигез булырга тиеш. Анда еракка киткән саен бәясе артырга тиеш түгел. Менә шундый нәрсәләрне хәл итәргә кирәк. Аны теге дәүләт күләм, мин дә, син дә хәл итә алмыйсың. Дәүләт күләмендә, аны Россия күләмендә хәл итәргә кирәк. Менә бер генә мисал китерәм.